Түр яктагы бүлмәдә йомшак диванда күзләрен зур итеп ачып яткан кечкенә Шамилне Ходай инде беренче мәртәбә генә сынамый. Шушы көннәрдә генә әти-әнисе төмәннән умыртка сөягенә операция ясап кайттылар үзенә. Сабыйның инде бу беренче операциясе гына түгел. Тәүге операция ул якты дөньяга килгәч башына ясала. Аннары чираттагылар өстәлә. Ләкин балакай язмыш биргән сынауларга күз йомып ятарга теләми. Махсус ага җайламада тезләнеп шуышырга тырыша, түшә матчасына эленгән сикергеч сикереп азаплана. Төрле вакытлары була инде. Көйсезләнә күбрәк, көйсезләнеп булса да түзәбез, карыйбыз. Башта авырсыманы, хәзер тора-бара ияләшеп беттек инде. Дөньяга килгәннән бар сөйнәм генә. Ансыз тора да алмыйм. Бер секундта күрмәсәм, бетте. Ләйсән баланың авыру туасын 3нче тапкыр үзи үткәндә генә белә. Баланың үсеше тукталган. Сабыегызның сәламәт булып туасы бик шикле. Табибның әлеге сүзләре хөкем булып яңгыраса да, булачак әни көтеп алган нарасыеннан баш тартырга һич кенә дә теләми. Бергә реабилитациядә яткан танышкан хатыннар менә сөйли. Ирләре ташлап китәләр, үзләре кала инвалид балалары белән. Безгә Аллага шөкер, әтиебез шиткә китеп булса да, Москвага кадәр барып булса да эшли. Бер кайчан да акчага интектерми, Аллага шөкер, пенсия акчасы гына инде ул җитми. Акчасын җибәреп тора. Баланы бернинди реабилитациянда калдыртмый, бөтен лечениягә вовремя йөрттерә. Операция итсәләр вовремя ансына да барабыз. Кул селтәргә ярамый. Гаилә, тормыш иптәше, балалар һәр вакыт синең ярдәмгә мохтаҗ. Авыру кешегә игътибары да, дару дәвалану өчен акчасы да шактый кирәк. Шуның өчен читкә китеп эшләргә мәҗбүрмен. Ерак аралардан сагынып кайтам үзләрен ди гаилә башлыгы Рамил. Башласа да төнне дә йокламыйча, җылаган чакта белеп булмый. Нәрсә авырткан, больницага барган, больницага Казанга барырга кирәк инде. Мен естественно инде барыбер. Мен эштә булганда да барыбер, өйдә дә утырам, бит эштә эшләргә дә кирәк. Мин аңлыйм инде бөтен авырлык, естественно өчен без сәламәтлек булуын телибез инде барыбер. Тора-бара сәламәтлек терелүен операциялар кичерсә дә инде. Алда күрәсе операциялар күбәлем. Айнысына сәламәтлек, түземлек. Бүген Абдуллиннар Шуганка авылында Ләйсәннәрнең әби-бабасы яшәгән агач йортта гомер кичерә. Авыру баланы карар өчен район үзәгендәге бөтен шартлары да, бөтен уңайлыклары да булган фатир яисә йортка мохтаҗ әлеге гаилә. Документлар эше белән йөри башласалар да, ярдәм итүче булмаганда, озакка сузылыр бу эш. Киң күңелле, мәрхәмәтле җаннар гаиләгә булдыра алганча ярдәм итсен иде. Кулга кул тотынышып, авырлыкларны бергә җиңгән әлеге гаилә алга таба да сынатмасын иде. Уллары Шамил әти-әнинең тигез яратуын күреп тернәкләнер, аякка да басар. Тормыш җилләре генә какшатмасын тату гаилә нигезен. Явыз сүзләр генә җимермәсен ике арада булган ышанычны. Киләсе елда Шамилнең бот сөягенә зур катлаулы операция көтелә. Бөтен өметләре шунда әти-әнинең. Көткәннәрнең өметләре аклансын, хыяллары чынга ашсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.